Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Инна акмалал муъминина иманан ахсанухум хулуқан, ва инна хуснал хулуқи ла яблугу дараҗата сауми вас салати." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Шунлыкта иманнарында иң камил мөэминнәр булып, иң күркәм хулуклы булганнары исәпләнә. Һәм дөрестән дә яхшы хулукка ия булган кеше ураза тотучы һәм намаз укучы дәрәҗәсенә ирешә." Ураза тотучы һәм намаз укучы дәрәҗәсенә ирешә. Яхшы хулукка килгәндә, күбез яхшы хулукны аңлый бу кешеләр арасындагы мөнәсәбәт дип. Беренчесе, яхшы хулук кемгә карата? Аллаһка карата. Ягъни яхшы хулук Аллаһка карата, Аллаһ кушканнарны үтәү, Аллаһ тыйганнардан тыелу. Аллаһ тыйганнардан тыелу. Икенчесе, фәрештәләргә карата. Әлбәттә, бездән кала икенче дөнья бар. Без күрмәгән дөнья бар. Фәрештәләр дөньясы. Ягъни алардан уялу, фәрештәләр яратмаган нәрсәләрне эшләмәү. Һәм өченчесе, кешеләргә карата. Кешеләргә карата яхшы хулук. Ягъни кешеләр арасында булган бәйләнеш, мөнәсәбәт. Һәм кешеләргә карата яхшы хулук, син кешеләргә карата яхшы хулукны каян белергә? Каян белергә? Кешеләргә синең белән яхшымы? Кешеләргә синең белән рәхәтме? Беренчесе. Әгәр кешеләргә синең белән рәхәт икән, димәк син яхшы хулукка. Һәм шулай ук кешеләргә карата яхшы хулук, менә син үзеңә кешеләрнең нинди мөнәсәбәттә булуларын телисең, аларга карата шундый мөнәсәбәттә бул. Әгәр дә шулай эшләсәң, димәк син иншаллаһ яхшы хулуклы булырсың кешеләргә карата.